бу адымга түзүмлүлүк бетти. Түзүмлүлүк бетти. Андрессин гана айткенде бик азак көп жылдар түздүк. Бу соңгу 2-3 түгел 2 жыл ичинде тамам шартлар дәрәҗәге җиттем. Мин үзем түземле кеше, бик нык түземле кеше. Без беләбез. Мин эшемә җыям. Эшемә дә җыймыйм инде. Минем тормыш иптәшем бик мине янымда без гел сөйләшеп торабыз. Мин эшемдә җыярга тиге үзем тиге ябылып беткән кеше түгел. Мине эшемне бушатырга тормыш иптәшем бар. Ул мине гел минем белән, минем янәшәмдә без бер сүздә. Аллага шөкер, аңа рәхмәт. Дусларым да күп икән. Әле мине шаккаттым да. Былай да без инде коллегалар белән бик гел аралашабыз. Бер кайчан да конфликтта бер кемгә дә белән дә кергәнем юк, талашканым юк. Коллегаларыма бик зур рәхмәт. Шалтыратып торалар. Безнең дә әйтер сүзебез бар шул диләр. Мин бу адымга уйлап бардым һәм бөтен әйберне әйткән әйбер бу дөрес. Мине бер кем дә шулай иде, булай итеп дип андый әйбер дә юк. Минем менә ишемдә нәрсә булган. Мин барысында әйттем, барысында шын. Һәм халыкка да җиткерәсем килә шуны, чөнки мин сырап та карадым. Былай нишләп соң мине кысасыз, ни дип тә карадым, әйбәтләп сөйләшеп тә карадым. Ләкин юк. Мине тыңлаучы булмады, минем бүтән чарам калмады. Менә бу флешмобка ими, флешмоб дип әйтик инде, чәлендж ими. Артистлар менә хәзер көн саен кушыла башлады. Башта Фирдус, соңнан Исия ханым, соңнан менә хәзер Алсу Азат Фазлыевлар. Катнашучылар саны артыр микән? Мин үземдә шуңа сөендем, әйтәм бит, минем дусларым күп икән дим. Коллегаларым арасында рәхмәт аларга. Мин беләм бит аларның сүзләр, әйтә сүзләрен, беләм мин кемне ничек рәнҗеткәннәрен, мин беләм. Минем күз алдымда булган әйбер бу. Шуңа күрә үзләренең йөрәгендә бар икән, әлбәттә кешене бит инде нитеп булмый, кешенең үзеннән кемнеңдер бәлки курку хисе бардыр. Чөнки Барс медиа компаниясында ТМТВ каналы бар. Һәм Татар радиосы каналы бар. Татар радиосы бар инде. Барыбер җырчы бит инде ул ротация дигән әйбер белән бәйле. Безгә ул бик нык кирәк. Ләкин мин инде китер алдыннан ук мин инде юк ием ротацияда. Бик күп мине берничә тапкыр алып аттылар. Әле бу беренче тапкыр. Бер тапкыр былтыр булган мин 5 ай әйләндермәделәр. Анда бар инде. Аннары әкрен-әкрен әйләндерә башладылар. Безгә ул раскрутка дигән әйбер кирәк, әлбәттә, ләкин мин бүтән төз алмадым, чөнки киткәннән соң да миңа киртәләр куелды. Әгәр дә мине тыныч кына җибәргән булсалар, бәлки мин шулай йотып китер идем. Бәлки юк. Чөнки мин йоклый алмаз дәрәҗәгә җиттем. Мин генә түгел, мин Фәритендә мен әйтәм, ни эшлим, теге сөйләшәсең бит инде, мин бит инде үземнең башымда гына түгел. Шуңа күрә бик күп кешене. Фәритне генә дә түгел, дусларым, коллегаларым да белән дә сөйләштек. Ничек башка сыймастыкым, ничек шулайсың? Ничек шулай кеше тормышы белән идарә итеп була дигән әйбер минем башымнан чыкмый ул хәзердә.